молодой, наслаждается другой. Авырлыкларга килгәндә, бу спектакль минем өчен гомумән тормышым белән бәйләнелешеп килә торган спектакль. Чөнки минем өчен әйткәнемчә бу яп-яңа әйбер. Моңа кадәр мин үзем классик балерина. 6 ел безнең опера һәм балет театрында солистка булып эшләдем. Һәм хәзерге вакытта мин Мәскәүдә актерлык факультетында белемнәр алам. Минем өчен бу гомумән үземне яңа яктан ачу, биюче буларак та һәм кеше буларак та. Чөнки бу спектакльдә мин матур булырга тиеш түгел, мин матур күренергә тиеш түгел, тамашачыга ләззәт китереп, матурлык биергә тиеш түгел. Мин монда үз-үземне алып килергә тиеш. Бүгенге көндә нинди, Айсылу нинди бүгенге көндә, нинди шәхес, нинди минем борчуларым яки нинди яңалыкларым, нинди уңышларым, шушыларны мин шушы спектакльгә алып киләм һәм мин хәтта уйлыйм, бу спектакльдә, бу пространствода дип әйтик дөресчә, мин чын нинди бар, менә шундый кеше. Бу минем өчен авыр, чөнки үз-үзеңне чынлап күрсәтү, ул бөтен кешегә дә авыр. Ачылу, бер әйберне дә тыймыйча калдыру һәм менә шәп-шәрәтән тамашачылар алдында шәп-шәрә баскан килеш, үз эчке дөньяңны ачу, шушында иң зур авырлык һәм иң зур үсеш тә минем өчен. Бу спектакль бик кызык, миңа биюче буларак һәм тамашачыга да кызык форматта эшләнгән, чөнки бу спектакльдә куелган хореография юк. Мин биюемне бүген хәзер шушы урында үземнең тәнемнән чыгарам. Спектакльнең концепциясе: тамашачы килә, аларга наушник түгел микрофон бирелә, һәм алар шушы микрофонга нинди теләгән сүзен, әйтәсе килгән сүзен әйтә ала. Минем өчен бу сүз этәргеч була минем хәрәкәтемә. Димәк, тамашачы миңа сүз әйтә һәм мин аны үземнең тәнем белән, ничек мин аны хис итәм шушы сүзне, мин аны бии башлыйм. Мин 2 тапкыр әйттем, сез микрофонга әйтә аласыз, микрофон сезгә бирделәр, сезгә куйдылар аны, әмма тамашачы аны ишетми. Ул барыбер 40-50% аңлый алмый. Мин әйтә алам, мин сәхнәдә биючегә нәрсәдер әйтеп, бу аның өчен импульс була дип, ул уйлый да алмый шулай. Чөнки аның шикләр бар. Мин спектакльгә килдем, мин тыңларга тиеш, мин утырырга тиеш, мин катнаша алмыйм бу спектакльне. Мин бу спектакльне берәр җирдә бора алмыйм, биючене аңа бер нәрсә дә әйтә алмыйм, бу спектакльдә катнаша алмыйм. Шундый шикләр анда бар, аның бар. Тамашачы. Шуның өчен менә безнең тамашачы килеп, колакларын ачып, 2 тапкыр әйтеп, аңласа, менә ул безнең иң идеаль тамашачы була иде.